Һәм иң соңгы сорауларыбызның берсен безнең асхана куйып торыйк. Иң төп сорауларымның һәм иң соңгы сорауларымның берсе ул шундый бер фәлсәфирәк форматтарак яңгырар. Нәрсә бирә бу яшеллек кешенең үзенә? Нәрсә бирә ул ландшафтный дизайн? Ни өчен кирәк ул менә? Кеше нәрсә аланы? Ничек уйлыйсың? Менә син ни өчен үзең килдең шушы яшеллеккә, ландшафт дизайн өлкәсенә? Менә без бөтенбез дә беләбез, кислород, анысыларын беләбез экологик яктан, Но икенче яктан тагын бер ягы бар. Менә шәһәрдә яшәүчеләр күбрәк аңлый инде. Менә иртә белән кеше йокысыннан торып чыга. Чыга урамга, юл күрә, пычрак юл, ватылган бордюр, сынган агач, һәм иртә таңнан аның уже настроениесе төшә, көндәлек эшләр өчен. Мәсәлән, читилдә, менә кемнәр булды читилдә, алар иртә белән син чыгасың, анда бөтен җир яшеллек, киселгән, мотор. Син эшлисең килә, син шатланып йөрисең. Ә бездә әле ул артта кала. Минемчә, шушы озеленение дип әйтә, яшелләндерү, шушы агачлар күп булу, ул кешенең менталь ягыннан да үзгәртә. Менә бит ул иң беренче шул алык Дубай шәһәрендә, теге зурда, алар бит 20 ел, 30 ел алатында бер кеше белми. Алар бит төзегәндә тоже иң беренче игътибарны җәлеп итә яшелләндерүгә. Шул Сингапур аның китабында яза бит ул, теге беренче президенты. Тоже бүтән иң беренче безнең ул нәрсә әйтә? Беренче шитеп. Безнең иң дөрес фикер булды, ул яшелләндерүгә инвестировать итә. Чөнки ул безнең төптән халкыбызның менталитетын үзгәртте. Шуның өчен ул мәгънәсе зурдандыр дип. Бу бигрәк тә актуаль яңгырый, чөнки кризис вакытында теге күңел төшенкелеген, шушы яшелләндерү һәм үзеңә эш табу һәм шуның белән хузурлану кризисны рухи яктан булса да җиңәргә ярдәм итәр дип өмет. Кризис дигәндә ул хәзер кеше видать теге Төркиягә нигә барырга нәрсә кыйммәтләнгәндер инде. Быел үзенә бертөр заказ күбәйде, теге бар интернет шелтәре аша безнең заказлар күп хәзер. Кеше уже заказ итә, язга киләсе агачны яртысы уже заказ. Чөнки минемчә мин моны нәрсәне күрәм, читилгә бармаш, инде ул бакчасына тыга ул, теге бар ул да бакчасын яшелләндерә. Алай гына түгел әле, импортны алмаштыру сәясәтендә син зур рольләрнең берсен уйныйсың дигән сүз, чөнки үзебезнең товарларны беренчедән итәсең, икенчедән Алла бер сау. Икътисади кризис шартларында менә шушы кеше хуҗалыклар, кеше эшмәкәрләр менә икътисадны күтәрергә сәләтле. Хөрмәтле сабаллар, хөрмәтле бакчачылар, шулай да безнең Гафел ТВ программасында башланып киткән әңгәмәбез, тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Һәм бу әле соңгысы булмас, чөнки язның иң кызган вакытлары, бакчачыларның иң кызган вакытлары якынлаша. Шул уңайдан без конкрет менә агачлар турында, яшел үсентәләрне ничек карарга, тәрбияләргә, башка төр белән әйткәндә шул хакта да сөйләшербез. Сезнең белән мин Айзат Шаймарданов идем. Безнең кунагыбыз, дөресрәге, бу студияның хуҗасы, Гафел гаилә компаниясе җитәкчесе, бакчачы, ландшафт дизайн өлкәсендә белгеч эксперт Алим Галимуллин иде. Рәхмәт. Рәхмәт, Айзат. Рәхмәт, сезгә.